Карыйк әле. Әйдә, беренчесе. Габделфәт Сафин. Афәрин! Дөрес. Булды беренчесе үк. Так, чираттагысын тыңлап китик әле. Рөстәм Абзакиров. Афәрин! Дөрес. Так, чираттагысы. Ландыш Нигматҗанова. Илназ Бах. Чынлапмы? Илназ Бах. Безнең даими тыңлаучыбыз шулай ук. Кызык булып китте әле бу. Үзен таныдым икән. Әле үзен таныган микән әле? Бу нинди җырдан өзек соң инде? Кем, кем белгән? Юкмы, әйдә тагын. Чираттагысы. Эльвина түгелме? Як. Ә, тагын бер тыңлап кара, Тагын, тагын. тагын, Әйдә әле. Шәрипҗан. Юк. Шәрипҗанова түгел. Алинәмени? Кайсысы? Алинә, Алинә. Юк, Алинә түгел. Кем бу? Бу Николай Басков. Э, Безнең авылныкы Бу түгел. бит татар эстрадасы. Николай Басков. Бармы тагын? Бар, тагын Әйдә. берәү, соңгысы. Кара әле. Искә төшмиме? Мин, мин танымадым. Вот тембр, тембр аша. Тагын тагын бер Тагын бер бер. генә. Әйдә әле, әйдә әле. Илназ Минвалиевка да ошаган и Исафка да ошаган. Ләкин бу Ришат Фәзиәхмәтов булды. А, Менә бит. Афәрин. Әйе. Э, Дөрес җаваплар булды бит. Иң Булды, беренчеләрен булды, булды. э, метрларны шундук танып әйтте безнең Руслан. Э, Руслан әйт әле, менә сиңа бу тормыш